Яшел үзәндә үз халкын донлаган татарлар төбәк-ара фәнни-гамәли конференциясе узды. Иҗади һәм фәнни чарадан Мөршидә Җихан репортажы. Туфан Миңнуллинның «Бар канат» китабы. Яшел Үзән шәһәренең 3-нче гимназиясендә күренекле татарлар музее эшли. Нәкъ шушы музей тәэсирендә оештырыла башлаган да инде әлеге конференция. Она создавалась годами. Тарихи мәктәбебездәге әлеге музей үзебезнең төбәктән чыккан күренекле татарларга багышлануы белән аерыла. Шулай ук биредә кызыклы шәхесләр белән очрашу клубы эшли. Ул аралашу дип атала. Бүгенге конференцияда 9 ел элек шушы музейдан башланган иде. Мин татар дип горурланып әйтерлек шәхесләр тәрбияләүегезне телим. Конференцияда катнашучылар күренекле татарлар тормышын, аларның иҗатын, мирасын тирәнтен өйрәнеп, фәнни чыгышлар әзерләгән. Шулай ук иҗади өлешүдә бик нәтиҗәле узды. Стоит моя деревня на горке не крутой, родник с водой студеный, от нас подать рукой. Мин сөйләдем шигырь Равил Сайфуддиновның «Яңгырсыз болыт». Мин килдем 4-нче мәктәптән. Үз төбәгендә үскән шәхесләр аша укучыларда ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләү иң үтемлесе ди балаларны әзерләүче укытучылар. Рәшит абый Сабиров ул, бик беләсегез килсә, куанадыр бәши халкы, артистан хәбәр килсә. Фәнни-гамәли чараның елдан-ел географиясе дә киңәя дип белдерде даими жюри әгъзасы, үзе дә гомер буе укытучы булып эшләгән Мәдинә Әдиятуллина. Бу конференцияда 12 секция эшләде. Балаларда туган якка карата мәхәббәт тәрбияләү күздә тотылган, шигырьне сәнгать итеп сөйләү күнекмәләрен алганнар балалар. Балалар горурланып үзләре иҗат иткәнендә, дәваниләре язып биргән шигырьләрендә сөйләде. Дәванем кебек минем улгар буласым килә, һәр нәрсәне ялт иттереп пешкә эшләшем килә. Гимназиядә күп мәдәниятле белем бирү өстенлекле юнәлеш. 3-нче гимназия беренчедән бик ныклы белемнәр бирә. Татар баласына да, рус баласына да, башка милләт балаларына да бер тигез карап, аларның мөмкинлекләрен үстерү өчен алар бик зур эш гамәлләр кылалар. Фәнни-гамәли конференцияне оештыруда гимназиядән тыш җирле мәгариф идарәсе һәм Россиядә ЮНЕСКО мәктәпләре шелтәре оешмасы катнашты. Уңышлы чыгыш ясаучыларның барысына да төрле дәрәҗәдәге дипломнар тапшырылды. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.